Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатинова таба койбір темалар турында. Татарстанда янгын куркынычсызлыгы режимы озайтылды. Таләпләрне үтәмәүче кешеләргә нинди штрафлар яный? Ярдәм итегез. 28-17 йортында яшәүчеләр социаль яклау вәкиленең ихласлыгына шикләнә һәм күршеләренә ярдәм сорый. Ипотека өчен акча бүлеп биреләчәк. Әлеге яңалык кайсы гаиләләргә кагылачак? Соңғы тәулектә Татарстанда яшәүче 31 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәулектә коронавирусның тагын 7 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 18 майга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 21074 очрагы билгеле. Аларның 18014 терелгән, 33 узган тәулектә. Чаллыда парк зоналарын массы күләм ял итү урыннарын толпаннарга каршы эшкәртү узды. Эшкәртелгән урыннарның майданы 350 гектардан артык. Бу эшләрдән соң 3-5-20 көн узгач толпаннар әлеге урыннарда ачыкланса, нәтиҗәлеккә контроль үткәрелә һәм процедураны кабатларга туры киләчәк. Толпаннарның активлыгы хәзер бик югары, тешләүләр бик күп теркәлә. Шуңа күрә халыкка үләндә утырга һәм ятарга ярамый, урманнарга барганда ябык кием кию киңәш ителә. Толпаннардан эшкәртелгән урынга майдан, яр буе парка, җиңү паркы, төзүче стадионы, Гренада, Сидоровкадагы парк һәм башка парклар керә. Шулай ук быел молодежная зиратында да эшкәртү уздырылды. Ел башыннан Чаллыда янгыннарда 8 кеше үлде. Узган елда янгыннарда 2 кешенең гомере өзелгән иде. Мондый фаҗигалар булмасын өчен Татарстанда янгынга каршы көрәшүчеләр профилактика чараларын көчәйттеләр. Республикада янгын куркынычсызлыгы режимы 26 майга кадәр дәвам итә. Бу чорда учак, коры үлән һәм каты чүп-чар калдыкларын яндыру кадәгы тыела. Әлеге таләпләрне үтәмәгән кешеләргә 4000 сум, җаваплы җитәкчеләргә 30 000 сум штраф түләтеләчәк. Юридик затларга штраф күләме 400 000 сум тәшкил итә. Ярдәм итегез. Безнең кайнар элемтәгә 28-17 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Алар ялгыз күршеләренең тормышы өчен борчылалар. Өлкән яшьтәге хатын-кыз сугыш чоры баласы социаль хезмәтләр тарафыннан язмыш кочагына ташланган дип сөйләделәр чаллылар. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Бу кадрларны 28-17 йортында яшәүче битараф булмаган хатын-кыз төшергән. Аның кызы беренчеләрдән булып подъездда коточкыч күренешкә тап була. Икенче катта фатир ишеген җимереп ачканнар, ә бу сагада аңсыз диярлек пенсионер ханым ята. Мы спустились, думали, может, покормить чем-то надо. То есть она не понимала абсолютно, что с ней происходит. То есть так получается, что она, наверное, месяцами не кушала, не питалась. Мы, значит, вызвали скорую. Получается, это продублировали. Тоже полицию вызвали, скорую вызвали через 112. Приехала скорая, тоже забирать не хотели, но настояли. Ее забрали. Моңа кадәр берничә сәгать элек йортта яшәүчеләр подъезд янында социаль яклау хезмәткәрен күргәннәре турында сөйләделәр. Безнең сюжетны төшергән вакытта ведомство белгече дә бирдә иде, тик ул камерага сөйләүдән баш тартты. Ул ишекне гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре ватуын хәбәр итте. Анда ул пенсионер ханымның тормышы өчен борчылып мөрәҗәгать иткән. Тик күршеләр социаль яклау вәкиленең ихласлыгына шикләнә. Алар өлкән яшьтәге ханымга үзләре ярдәм итүләре турында сөйләде. Сами видите, наверное, какой там бардак, то есть даже никакого контроля не было над бабушкой, как ее кормили, если даже, крошки, даже сухой крошки хлеба не было. Потому что и скорая смотрела, фотографировала, полиция приходила, тоже сфотографировали. То есть бабушку соцзащита бросила на произвол, кинули, но, слава богу, вот мы ее отправили в 109, ее положили, она сейчас в реанимации лежит. Дай бог, чтобы выздоровела. Урынга автозавод районы буенча иде социаль хезмәт күрсәтү бүлеге мөдире вазифаларын вакытлыча башкаручы да килде. Ул пенсионерга кирәкле барлык хезмәтләр күрсәтелүен аңлатты. Соңгы вакытта хатын-кызның сәламәтлеге нык начарланган. Обратились в соответствующую организацию, которая провела оценку ее умственных способностей. Сказали, что она вполне сохранна, и для устройства в дом-интернат она не требуется специализированный дом-интернат, а ее могут поместить в обычный. И, значит, уже бегунок соцработник взяла для того, чтобы начать оформлять устройство дом-интернат.
Пенсионер ханым интернетта яшаудан бош тартты дип сөйләде Зөлфия Арлушина. Аңа ярдәм итүнең бердән-бер юлы ул үзе 5-нче шәһәр хастаханәсендә табиблар күзәтүе астында булган вакытта фатирны тәртипкә китерү. Моннан тыш хатын-кызга яңа ишек куелырга тиеш, тик бу күршеләрне тынычландырмый. Хастаханәдән чыккач пенсионер ханым белән нәрсә булачак? Проблеманы игътибарсыз калдырмас өчен юристлар прокуратурага аны үзен карарга сәләтсез дип тану турында гариза белән мөрәҗәгать итәргә, шулай ук социаль яклау хезмәткәрләре тарафыннан сыйфатсыз хезмәт күрсәтү турында судка дәгъва бирергә киңәш итә. Лилия Гатина, Айдар Мусин, Сергей Кищенко, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Сөйенішлі хәбәр, күбалалы гаиләләргә ипотека өчен 450 мең сум бүлеп бирү турындагы федераль канун кабул ителде. Бу хакта Татарстан президенты кашындагы Дәүләт торау фонды социаль челтәрдәге рәсми аккаунтында хәбәр ителә. Исегезгә төшереп узам, Россия президенты Владимир Путин 2 ел элек федераль җыенга юлламасында күбалалы гаиләләргә ипотека өчен 450 мең сум бүлеп бирергә кирәклеген әйткән иде. Бу канун 2019 елның 1 гыйнварыннан 2022 елның 31 декабрына кадәр 3-нче яисә оннан соңгы балалары туган гаиләләргә кагыла. Социаль ипотека программасы буенча фатир алучыларга әлеге акчаны куллану өчен Россия хөкүмәте карарына үзгәрешләр кертү таләп ителә. Эш инде бара, үзгәрешләр якынча 1 ай эчендә кертеләчәк. Агач мәхәббәт символы 15 майда халыкара гаилә көнен билгеләп үттеләр. Бу көнне чаллылар бу символик датаны никахларын ныгыту өчен сайлаганнар. Бу көнне яшь парлар бер-берсенә әйе дип әйтеп кенә калмадылар, озын һәм ныклы мәхәббәт билгесе итеп үз агачларында утыртты. Объявляю вас законными мужем и женой. Иван һәм Мария 6 ел элек танышканнар, күп еллар узгач мәхәббәт ныгыды гына дия яңа өйләнешкән пар. Туй көнен алар очраклы гына сайламаган, май җылылык һәм назны символлаштыра. Әлеге пар үзләренең никахларын ел фасылы кебек үк чәчәк атачак дип ышана. Нам просто дата понравилась. Середина мая, месяц цветущий, такой хороший, все расцветает. Что ожидается от дальнейшей семейной жизни? Всех благ, детишек побольше, понимание и любить друг друга. Традиция буенча халыкара гаилә көнендә өйләнүчеләр тантаналар сарае биләмәсендә миләш утырттылар. ЗАГС хезмәткәрләре белдергәнчә, үсенте яңа гаилә туын символлаштыра. В этот праздничный день в нашем дворце зарегистрировали свой брак 14 пар молодоженов. Среди них 3 международных семейных союза. Агачларга тасманы туй датасы белән бәйлиләр. ЗАГС хезмәткәрләре сүзләренчә, парлар озак еллар дәвамында гаилә агачлары турында онытмыйлар. Лилия Гатина, Диана Малярова, Александр Кащеев, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Хотите, чтобы ребенок отдохнул весело и с пользой? Обрел уверенность в себе, проявил свои таланты? Приглашаем в арт-лагерь театра Либерта. Адрес 601, телефон 75 31 45.